Поздоравливайте. Спасибо. Вот да? Да. Балаға енді міне 2 жылдан артық шылай Biz indi hayriye konsertlerin yoluna özümüzde bir köp koyabız. Koyabışta koyganımız var. Ayrım balalar yurtu var. Aktübe'de, özümüzün Nurlat'ta, Bavlı'da, Bazına koyda. Koygana barsan da bunday görünüşünü körge bir var. Kortlar yurtunda da bulganımız var. Anda özün şebra var. Hospice ta birinci topkar. Şok kottım. Şunday bir kururtta yirgen kebek. Kurut yurtunda yirgen kebek. Etilerge, anilerge psikik yurttan bu bir geybet. Bolalarga monohatlim şartlar men oylaymışından da bir kayda yok. Mene biz bitinde kuyabız ayrım her bir balaga ayrım hayriye konsertler kuygalı bizeymi. Şuşu mene balalarına şuşu urunga jeyip barlık artistlar mene jeyilip bulsan ay sayın hayriye konserti yasap şuşu binaga bundaga balalar ferişteler bu Allah Teala'dan indirligen kilgen ferişteler şunlara gerek şuşu balalar arkasında gana biz yaşayız. Benim bugün okulum taraldı indirsin etken. Haydagiz birleşik bizim bitinde Kozanda Tatarstanımızda bayıkışlar big köp. Şuşunda kelip uylanırga bula. Şuşu körüşünü karauga en birinci benim yüzüme etken söz. Şundan da men big bäxirli kişi eken. Men big bäxirli kişi eken, men big ortağın kılnam eken. Bu benim için jerge düşürge hem uylanırga big yeterge şundan da. Xatlar yazdırga gerek. Deputatlarga, ministerlarga, prezidentimizga hem bizim şundan da bayıkışlarımız büyük köp. 200 milyon, 250 milyonga basa zor aytarga dedi. Bizim barımızın tilek bulganda bu akşamda jeyiştirga bola hem zor aytarga gerek şundan da. Bik ağır bolsa da andi ışıraşularga kelirge kerek. Çünkü olar bizimle ışıraşuga, aralaşuga muhtaç. Olarga көңіл ем беру біздің бурышыбыз деп санаймын. Әлбәттә бик матурайган, тағы да матурайган хоспис. Тағы да кеңейсін иде деген тілекте қаламын. Һәм чөнки андый балалар, андый кешеләр бик күп бит ул. Аларны без барысын да күреп кенә бетермибез. Аларны барысын сыйдырып та бетереп булмый. Менә шул дөньяда менә андый кешеләр булмасын иде. Ул инде күңелгә дә авыр, монда килеп күрү белән мин үзем тегесендә узганда да, монсында да күңел елый. Балалар белән аралашу инде 3нче мәртәбә минем тормышымда беренче тапкыр бик авыр иде әлбәттә. Хәзер инде бераз җиңелрәк. Үзенең тормышындагы авыр мизгелләрдә искә төшерәм һәр вакытта да шу хоспистагы балаларны һәм уйлап куям. Минем проблемамны әле ул. Берничә ел элек, инде бик күп 10 елдан артык узгандыр инде. Беренче ташын салганда пирамидада концерт уздырганнар иде һәм ул концертта мин чыгыш ясадым. Миңа сөйләделәр инде менә шундый хоспис төзиләр дип, анда авыру балалар ятачак дип. Мен шуны күзәтеп бардым интернетта. Аннары монда килеп карагач, менә бит нәрсә булган, килеп чыккан икән моннан дип. Димәк, нәрсә дигән сүз бу? Безнең Татарстаныбызда битараф булмаган кешеләр күп икән. Димәк, бездә кешеләр ярдәмчел, шул кадәр зур акча җыя алганнар икән. Демек бездә йөрәкле кешеләр күп. Алла сакласын дип әйтәм инде. Шушы хәлдә булган кеше урынына теге руслар әйтмешли гипотетически гына әйтәм инде. Алла сакласын әлбәттә. Шул хәлгә куеп карыйсың да, син халыктан белән син ярдәмне ничек сорарың? Син шул хәлдә булса нәрсә эшләрең? Син бит әлбәттә сиңа ярдәм итсәләр, синең бит инде шул кадәр күңелең булыр иде. Менә шушыларны уйлыйм да мин, үземне шул кеше урынына куеп карыйм да, һәм хайри концертларында рәхәтләнеп килеп катнашам. Чөнки ул бит инде нәрсә дисәң дә, кешенең әгәр дә менә турыга әйтгәндә, Филус Кахиров менә сезгә багышланган хайри концертында килеп катнашты. Бәлки ул мине чыннан да үзелеп яратадыр минем тавышны, минем образны, минем исемне. Әгәр дә ул күңеле була бит инде шуңардан. Күпме дә булса, мин аңа яшәү яме өстим. Ирек Габдрахманов ул минем якташ, ул без икебез дә Бүздәк районыннан. Интернет аша
һәм шунда миңа язган якташым менә карап ал әле, бәлки берәр җырны сөйләп алырсың һәм әнкәй теләге дигән бик матур гына җыр быел концертларда башкарып йөрим. 28 ноябрьдә үтәчәк хәйрия концертында да 1000 рәхмәт дигән концертта шушы җырны башкарып үтәм, Алла бирсә.